Исәнмесез, сез ТНТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Гадәттә мин килгән кунакларымны бик яхшы беләм һәм биргән сорауларга ниндирәк җаваплар буласын алдан фаразлыйм. Ләкин бүгенге кунагыбыз андыйлар рәтенә керми. Ул бүген минем өчен дә әле серле дөнья. Әйдәгез аның белән якыннанрак танышыйк. Zinhar yalnız kaldırma. Her gün bәхетле кичерә бит гомерләр. Бер җылы сүз ишетсәң дә ай була күңелләр. Ятим итмә берүр тәүге сөюләрне. Бәхет бит ул бәхет син дип яшәүләре. Яшьлеге артта кала. Кеше каядыр чапа. Вакыт туктамый бара. Ниләр буласын бары белә бер Алла. Шымырта ахыздыр сары кыш. Ике якка ике ярга куеп аерды язымыз. Уйламада бигрәк ерак диye мәхәббәтне бүлмик яртыга алып китик иркән мәхәббәтне көнләшкәннәр әллә сирәкне саклыйк әле саклыйк мәхәббәтне җылыта бит ике йөрәкне. Сіз инде аңлап алдыгыз, бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты, спортсмен, пародист, әти һәм бу списокта әле бик озак дәвам итеп булыр иде Данир Сабиров. Данир, сәлам. Сәлам, Лилия. Рәхмәт тапшыруга вакыт табып килгәнеңә, чөнки синең 10 еллык зур юбилей этабы башлана бит инде, гастрольләр туры гөрләп бара. Ничегрәк, нинди кәефләр белән кертегез? Аллага шөкер, программа эшләнде быел. Үземдән ниндидер канагатьлек алдым дип әйтим соң инде менә һәрберсе үз урынына басты инде. Менә җыры да, бию да, юморы да дигәндәй. Кай вакыт була иде минем ни. Ошап бетмәгәнрәк әйбер, но эшләргә кирәк барыбер дип. Халыкка кирәк өчен дип. Бу ел бу программада миңа ни әле үзем дә туймадым. Үзем дә туймадың. Менә 10 еллык ниндер нәтиҗә бит инде ул, әйме? Аны кешеләр гадәттә ниндер тәгә пафос белән бирәйме? Ә син гади генә балтун дип язып куясың. Ни өчен балтун? Чөнки күп сораулар бит инде миңа карата, кем ул, җырчымы, биючеме, юмор остасымы тәгә. Менә бөтенсен бергә җыйсаң, шу балтундыр инде миндә аннан. Мин генә түгел, кайбер ишеткәнем бар әле. Данир Сабиров балтун инде ул дигән кебек. Аннан соң 10 сүзе кергән бит әле монда. Менә бит сирәдә. 10нчы программа, аннан 10 сүзе кергән. Без әле атамакчы идек. Миңа тәкъдим иткәннәре тел дистәсе дип тә атарга. Тел дистәсе. Аннан беренче җырым да ул Роберт Ави Миннуллинның сүзләренә язылган, балтун булырга кирәк. Әйе. Менә шушы җыр аркасында да шушы исемгә сайладык. Тукталдыгыз. Данир, менә сезнең тормышың ул бик кызу темплар белән бара һәм менә читтән карап торганда бик нык графикларда, бик нык дисциплина белән яшисеңдер кебек әйтәле. Менә дөресме бу? Син бик дисциплинированный кешегә охшап торасың. Юк, дисциплинаның гомумән режим дигән әйбер юк. Бигрәк тә артист кешедә мин әйтәм бит. Әле былай күчергә туры килә, әле былай дигәндәй. Кайткач концертлар булмаганда әзрәк нормальләшә әле график. Концерт вакытында анда төнге күчүләр белән анда бигрәк тә еракларда юк анда төгәл графигым минем. Менә шулай тоелаганадыр ул. Сәламәт яшәү рәвеше менә читтән караганда ничектер теге кай вакыт әле велосипедта чабып китәсең, бик тәртипле, шундый бик үзен карый, гаиләсен карый торган образ туа сезне күргәчтен. Бәлки инде шундый вакытларны куйганга күрәдер инде. Но ансы инде минем төгәл, мәсәлән, этем белән мин көн сайын чыгам диярлек.
велосипедта аңа килен вакыты билгеле түгел. Мин Абитка кадәр чыгып китәргә мөмкин. Абиттан соң теге кешеләрнең битенә Концерттан ничек кайттыңга карап инде бу съемкалардан. Әле менә шулай инде. Аннан соң балаларны да без төрлечә әле Миләүшә илтә, әле мин илтәм дигәндәй. Хәзер шоферыбыз юк әлегә. Әлеге водитель иде. Менә шуңа күрә белмим, нәрсән шул эт белән йөргәннән шундый Юк, менә һәрвакыт шундый дөрес тукланып, дөрес ансы да инде менә кара нинди момент, диме, бала укый, бала йөздә бер кружокка йөри, тагын нәрсәдер эшлиме, хатынның әнисенә хөрмәт белән карый, улалар белән яшиме, хатын чибәр матур, барысы да эшләнгән, үзе акча эшли, һәм менә бу бөтен кешедә бер кешедә бөтен әйбер дә шуның катлык җыела алмый бит инде дип әйтәләр миңа. Бәйтәм димәк ала. Алары да бар инде. Юк, бу булган әйберләр шунда хөрмәт белән карыйм, ике әниемә дә, әтиләренә дә дигәндәй, гел сәламәт тормыш кына алып барам дип әйтмәс идем. Менә шул йорт хайваннары темасына кирип киттек инде, әйдә, алар турында да сөйләшеп алыйк. Бердән бер уртак тел таба алмыйлар гаиләдә безнең, бер-берсен күрә алмыйлар, ул Кибар белән Кәшифә белән песи. Менә Кимал инде аңлашыла, анда Миләүшәнең төрек сериалларына булган мәхәббәтеннән күчкәнеме образ ул. Менә Кәшифә, нишин Кәшифә? Каян китте, элегрәк Миләүшәнең абысында песи бар иде, Кашап. Исеме Кашап иде ул песинең. Абысының кушаматы Кашап. Шуңа үз кушаматын биргәндер инде күрәсең песигә. Балалар бәләкәй әле, Дания, Мәрьям дә һәм алар аңлыйлар иде, менә нинди песи күрсәләр дә, менә Кашап бара ди. Менә шул песи сүзен Кашап дип аңлыйлар иде багай. Һәм ни безгә дә әлеге песи килгәч, киттин үзеннән үзе Кашап инде. Әле без инде икәүләп Миләүшә белән карадык, ата Кашап дип. Алата түгел. Аннан инде менә ата мәче без балага узгач аңладык. Алай гына түгел икән тормыш. Алай гына түгел икән, һәм үзгәртергә булдык исемен. Якынчарак Кашапка шул Кәшифә була инде. Кәшифә туры килде. Аңлашылды. Менә башка йорт хайваннары сорамыйлармы, сезгә җитәме менә Кимал белән Кәшифә? Безгә җитә. Шуңа чөнки Кәшифәне дә йортка балалар тагын тели, берәр тагын бәләкәй эт. Безнең Култыгасында йөртә. Әни каршы. Безнең песи дә өйдә яшәмәй. Ул нейтраль зонада. Иранда да. Урамда да түгел, өйдә дә түгел дигәндәй. Тик хатын кызларымның олы партиясе әни белән хатын каршы. Шуңа күрә сүз алар ягында әлегә. Инде әле ул бит тагын өстәмә аны карарга кирәк. Вакыт таләп итә. Чөнки менә олы Кимал белән безнең берсе дә йөри алмый, тартып китәчәк ул теге. Кешкә тотам. Зур шул. Утыр. Ыргытам. Нельзя. Место. Нельзя. Место. Утыр. Барап кел. Можно? Молодец. Ко мне. Рядом. Рядом. Утыр. Утыр. Отдай. Бирәсеңә килми. Отдай. Кимал, нельзя. Молодец. Хәзер менә әлеге хайваннар темасыннан ул бит инде бәләкәйдән килә, синең бәләкәй чакта шундый берәр йорт хайваны берәрсе бар идеме? Юк. Юк берәрсе. Юк. Шулай туры килде. Шулай торакта анда безнең балачак инде ул һәммәсендә дә шулай булгандыр. Урамда песиләр ашатып, этләр ашатып. Бу шуннан килгән уйлар әле, шундан калган хисләр. Әни инглизгә төшерә инде. Без керәбез дә бүлмәгә инеп общежитиедә шулай торакта. Әни әйтә, монда шиношикны ашатырга бирәләр. Шиношикка түгел, синошикларга юк әле монда ашатырга ди. Ул заманда шулай булган. Менә балачак хатирәләренә әйләнеп кайтсак, әниегез бит инде сезнең татар, әтиегез үзбәк. Менә ул мәхәббәт тарихын кыска гына синең хакта язганың да бар дип беләм инде, Бер-ике сүз белән генә сөйләп кит әле.
Танышканнар Коми Республикасында, Ухта шәһәрендә. Әле бераз мин дә анда яшәп алганмын. Әнине практикага җибәрәләр анда. Әти хәрби хезмәттә соң Смоленскида хезмәт иткән, ул һәм шунда калган. Ничектер, военный булып эшләгән инде. Һәм әни әти арттан, әти үҗәт бит минем. Арттан калмый диде. Әле үпкәли кайвакыт, котылдым шушы үзбәктән дисәм дә, килеп керә бүлмә алдында парадный киемен киеп, бер гвоздика белән көтеп тора инде ди. Шулай итеп. Ул әти минем уникальный кеше инде. Әни аны теге Рөстәм инде йөргәндә өйләнешкәч кенә Исламбай икәнен белгән. Нишләп? Әти инде менә Рөстәм татарчарак исем, шулай булсын дип теләгәндер дип күрәсең. Бик шок булмасын өчен, әйме? Аннан соң менә өйләнешкәндә белгән, гадәттә бит инде менә ниндидер теге үпкә калмасын инде. Гадәттә бит инде менә Үзбәкстан халыкларында анда берничә гаилә була. Сезнең әтиегез очрагында ничек? Безнең әтинең мин белгәнемчә башка балалары юк. Дар. Дип уйлыйм. Әйе. Алай да бик дәртле. Бүген көндә инде башка хатын белән яшиләр. Бер урыс хатыны белән. Менә сезнең әти белән әни бергә булмаса да, син шундый яратып, шундый хөрмәт итеп, рәхәтләнеп сөйлисең, әйме? Бу әниеңнең шулай бирүе булдымы? Менә әти ул барыбер әти белән матур сөйләшергә кирәк, аны яратырга кирәк дигән. Әллә инде бу еллар белән сиңа килгән моментмы? Но мин гомергә әнине яклап килдем инде. Әле дә теге әнине дөресрәк күрәм минем күзлектән, әнине өстенрәк күрәм. Но әтине менә ничек дип әйтим, үзбәктә бит анда ират, ул без бераз менә ничек дип әйтим, европалашканмы дип әйтик. Бездә бит инде хәзер ират менә акча эшләмәсә, мәсәлән, теге нинди файдасын синнән дияргә мөмкин. Анда менә без быел барып кайттык бит әти белән. Анда бер юк. Вот анда менә ират булып тудымы булды. Теге бәлки әле Үзбәкстанда төрле, без бит авыл өлешендә. Безнең бит элегелектән татарда да шулай булган. Ират инде ул теге әле дә Үзбәкстанда анда менә кияүгә бирәләр, барыбер әтиләр сөйләшеп. Хаман 21-нче гасырда. Әйе. Шулай. Менә әти шуңа ничек дип әйтим инде. Менә аныңча булса бөтен әйбер. Һәм менә шул аныңча булу бу гаиләгә инде гаилә булып узак яшәргә мөмкинлек бирмәде, әйме? Әйе. Анда инде теге бөтен әйберен сөйләп бетерлек тә түгел инде, миңа калса, аны ачыктан ачык теге тик булай да әти кай вакыт ачулана инде, әниеңне генә күтәрәсең дип инде. Андан соң сүзгә килсәк, мин аңлатып, әтиме әйтәм, әйдә, менә шушы аңлатып бирәм теге канәгать булмаган якларын инде мин. Барыбер атаң мин синең. Нукта шундай. Нукта шундай, әйе. Әти, әтиндә теге начар кеше димәс идем, миңа карата инде ул менә бу көрәшкә йөртте инде ул, укытты әти. Чөнки мин Түләүледә укыдым. Һәм икенче курстан инде мин акча алмый идем әти-әнидән диярлек, үзем эшли идем, туйлар алып бара идем. Тик барыбер уку өчен очсыз түгел әле, ул вакытта да укуны. Бу Мәдәният сәнгать университетында. Әйе, әти түләде. Әти укытты бөтенебезне дә. Белем иң мөһим моментларның берсе бит инде ул. Белем бирү. Әйе, менә берничә бар бит инде менә әтинең әни белән мөнәсәбәте, безнең белән ничек аралашабыз дигәндә. Шуңа әлеге көндә дә теге әти белән без әни белән көн сайын аралашабыз диярлек. Әти белән сирәк. Мин шалтыратсам сөйләшә ул, үзе шалтыратса, мәйтәм тагын нәрсә эшләгән микән инде дип борчылып куймый. Проблемасы булса, әйме? Шалтыратып куясың. Борчылып та куйгалыйм әйе. Менә әниегез ничегрәк кичерде бу моментларны? Беренче аерылу моменты минем үземнең күңелдә калган авырые. Әти киткәч Үзбәкстанга китте ул ялгышмасам, әни
күн сайын жылый. Күн сайын Кызганча яшәде бу. жылый. Мин 5-нче класста идем. Бәләкәй булган. 5-нче класста идем һәм теге әни күн сайын жылый иде инде. Исемдә һәм берсендә кайттым, әни күлеп шундый каршы алды. Сөендем шуңа исемдә. Әни әйтәм, син бүтән җыламыйсың бит дигән. Тагын җылап җибәргән. Әле бит инде кәшләрдә бар. Сез олысыймы? Әйе, алар бит инде аерылып, кушылып, тагын бер аерылдылар менә. Күп тапкыр. Ну, дөресен Җайларга әйткәндә, тырышып барадылар. әйе, дөресен әйткәндә мин мәсәлән аларның теге мин хәзер аңлыйм, алар бергә була алмый. Алар икесе ике төрле дөнья барыбер. Шуңа теге Темпераментлары төрле кешеләр. әйе, Аллага шөкер, алар хәзер теге бер-берсен теге барыбер хөрмәт итеп аралашалар. Анда минем концерт булса, икесе бергә утырып концертымны да карыйлар. Әйе. Менә хәзер менә бәлки кемгәдер киңәш буларак яңгырар синең сүзләрең. Менә әтигә үпкә сакламауны син үзең үсеп җиттеңме моңарга? Әллә әнидән килдеме тәргеш? Мин аны аңлата алмыйм, әкренләп үзе киләдер. Яшь бара-бара үзеңнең балалар туганнан соң. Әйе, Шуның белән бәйләдең. аңлыйсың, әйе. Үзең шундый булмаска өйрәнергә кирәк. Ул һәр кешедә дә минуслар җитәрлек бит инде. Алай да мин теге әти ягыннан миңа карата теге мәхәббәтен дә сизәм. Һәр кеше бит үзенчә менә күрсәтә мәхәббәтен дип әйтик инде. Безнең менә кызлар белән бәлки башкачарактыр. Мин хәтерлим, бер психологта булганда, аралашканда бер күңел чөнкелеге катыгына булды инде минем. Һәм сорый башладым шулай мөнәсәбәтләрне гаиләдәге. Һәрберсе үзенчә подход ясый безне кая. Әйе. Эзли. Әйе, әтигә минем әйтәм бераз менә үпкәләрем булды, менә шулай калдырып киткәнгә. Югыйсә ул бит әти әле Үзбәкстанда барыбер кайткан безнең аркада. Менә төшемә керәсез ди. Син дә, энекәшең дә ди, менә чыкмый баштан ди инде. Син бит инде монда бит менә гаиләдән килә бит бөтен әйбер ди. Син тот та ди, менә әтиңә шалтырат ди. Шалтырат торды громкий связьдан. О, улым, әти инде шатланып сөйләшә. Хәзер әйт әтиңә, әти, мин сине яратам дип әйтте. Килеп чыкмый? Бик чыкмый. Җибәрми? Бармый, белмим. Без алай булганы юк безнең бер кайчанда. Менә әти үзен шулай куйганмы дип әйтимме соң инде. Ул бит үзеңнән дә чыга, менә көзгө бит инде ул мөнәсәбәтләр дип әйтсәк тә була. Әти шундыйрак, әтинең аны гомердә миңа үзе әйткән юк, мин сине яратам улым дип әйтик инде. Мин дә аңа ничектер Безнең әти-әниләр бит алар тыйнаграк та булган инде. Без элек заманнарда теге алай көн сайын яратам дип әйтеп тормаганнардыр бәлки. Әйе, башкачарак инде. Но хәзер әтидән сизәм, әти үзе теге мин аңа әти кебек дип әйтимме соң инде шалтырата да, улым, шулай әйтәм әле, менә шулай әйтәм, шулай итсәм буламы дип инде. Киңәшләшә, ярый әйтәм. Ну, аралашабыз әле, менә әти белән кичә сөйләштек. Әтиләр көнне шалтыраттым әле мин аңа. Энекәшләрең аралашамы? Аралаша. Энекәшләр, аралаша. Әти ул теге кызык шәхес инде. Ләкин менә ул аны кызык итәм дими, үзеннән үзе менә шундый күңелле итеп килеп чыганың. Булай менә кызык күрсәтәл дисәң, ул аны барып та чыкмаска мөмкин. Менә бу күңел күтәренкелеге, харизманың көчле булуы нәкъ менә әтигездән килгәндер. Әтидән, әти ул Үзбәкстанга бардык әле, теге менә шомасын әйтте мин барганда, кабатланам. Ничек дип әйтим, менә эмоцияны да тота белергә кирәк бит. Нык эмоциональный ул. Белсәгез, хәзер туганнар утыра, 10 бала бит әле алар. Сүз әйтә әти. Менә ди минем балалары, менә Данир ничек ди зур артист булды Рәсәйдә. Кайсыгызның баласы алды? Стоп, мен әйтәм әти мыштык. Җитте. Бу время туктатырга кирәк просто. Инде син Рәсәй артист итеп күтәреп куйдыңмы? Әйе. Юк, анда Рәсәйгә керәбез бит инде. Шуңа анда Татарстанның бик теге аңламыйлар. Менә күрше тирә, все Россия артисты.
Безне күп бутылар бит инде. Казакстан, Татарстан Ай. һәм башкалар белән. Хәзер менә туйга барып кайттыгыз. Ул нәрсәгә кирәк иде дип әйтмим инде. Инде тамырлар тарткандыр. Җәй Юк, монда көне әтинең сез теләге иде. Әтинең гаилә теләге. белән бардыгыз андаймы? Әти инде кашан Үзбәкстанга барабыз, улым, кашан Үзбәкстанга барабыз, барыйк инде, күрик инде, барыйк инде, күрик инде дип. Мин ничектер Менә сәбәпләрен ачык әйтә алмыйм, мин бар күңел тартмый дин барыбер. Бала чакта бит әле ул һәрберсе миңа хәзер мин аны үсеп җиткәнмендер инде күрәсең. Бала чакта миңа теге иң куркыныч сүз үзбәк иде. Чөнки гел шуның белән кимсетәләр иде. Нәрсә Бер кешегә ошамаган әйбер эшләп куйсаң, үзбәк инде, үзбәк белмим, теге шул укытучылар да булгалады әйткән. Шулай инде, мәсәлән, класстагы җегетләр, кызлар түгел, җегетләр. Кай вакыт теге мине теге 3 хәрефкә җибәрсәләр, бер сүз дәшмәскә мөмкин әле. Ну, бала чакта үзбәк дип әйтсәләр, кабынып китәсең. кабынып китәм инде шул. Кабыну да әтидән. Тик тора бара менә яши аңлыйсың. Начар милләт юк. Кешеләр була төрле. Әйе. Менә үзбәк инде дигәндә, ул чыннан да безнең менталитетта бар андай бер. Мин бик ярата менә Павел Воля белән Ләйсән Итяшева парасын караргаймы, пар буларак. Һәм Ләйсән Итяшеваның шулай бер интервьюсын караган идем, ул анда елый сөйли. Менә мин гимнастикага килгәчтен генә минем белән исәпләшә башладылар, мине инде Ләйсән дип дәшә башладылар. Моңча гел инде кушаматлар анда йөз түгәрәк булганга, кара булганга, башкорт булганга, без бит инде әз генә аерылабыз да. Һәрберебез үзенчә матур бер караганда. Менә бу ниндидер шундый бала чактагы шундый кимсетүләргә менә мин күрсәтәм әле сезгә дигән әйбер юк идеме сезнең бәләкәйдән. Бәлки менә нәкъ шул үзбәк инде дип әйтүләре синең теңкәңмә тиюләре бүгенге Данир Сабиров булып үсеп җитәргә мөмкинлек биргәндер. Бәлки, юк, бала чакта инде мин аны яшермим, иң зур хыял иде инде барыбер кеше булырга, бай булырга дип әйтим мин инде. Безнең бит ул 11нче класста укыганда әле тулай торакка теге Азнакай бит инде зур шәһәр түгел. Һәм нинди генә кыз белән очрашмыйсың, кайда яшисең дип сорау бирә инде ул. Ну, шул Султан Галиева 29 дип әйтергә Теләйләм мин. Кыйынсына идем, ояла идем дип әйтим. Безнең ул ансыда этәргеч булгандыр инде бәлки. Аннан уйлый идем әле теге, ой, мәйтәм, берәр нинди затлы машина алып җибәрсәм, килеп керрим авылга, шаккатсыннар бөтенсез дип. Менә ансыда басылды. Ул хыял чынга ашты, чөнки син аны эшләп карагансыңдыр. Бәлки. Син бит инде Азнакайда концертлар шулай куясың, сабантуйлар ясыйсың якташлар өчен. Бәлки хәзер теге беләләр бит инде круту икән дигән кебек. Хәзер менә ул вакытта аралашкан дуслар арасында бүгенге көнгә кадәр сакланган дуслар бармы? Бала чактан дисезме? Бала чактан әйе. Бар. Әлберсенең бүген туган көне. Мунчага чакырды. Җегетләр җыелып барабыз, очрашабыз. Бергә көрәшеп үскән җегет Тимур тренерымның малае. Ул менә аның әтисенең сүзләре Худайның амин дигән чагына туры килгәндер дип әйтәләр бит инде бездә. Һаман да истә, икәү көрәшкәндә аның юридическийгә керәм, юрист булам дигән иде инде Тимур. Һәм әтисе Рәфис абый, балалар, менә дөнья шундый ул дуслыгыгызны саклап калыгыз. Син менә юрист булып китәрсең, Данир зур гына артист булып китәр дип. Һаман истә шул әйткәннәре һәм сез аны үтәргә тырышасыз, сакларга тырышасыз. Бүген көндә ул ишеннән да алдынгы уста, үз эшен белгән юрист, белгеч, теге әле минем өчен хәзер бит заманасы шундый, теге җырларның да бөтенесе печатле булырга тигез. Әллә ярый, әллә ярамый. Мин анда кермим дә кай вакыт. Но ул менә минем аркада аңа ул әйбер кирәкми дә, барыбер шушы сорауларны өйрәнеп ярдәм итеп тора. Ярдәм итеп тора. Бик әйбәт дуслар булганда
Şekile dünyaga Kışkırıp avassalar Yaşavında yaşay şul Davul zaman isi kitip yok barga Yaşligi orta qala Kişi koyadır şapa Vakit tutamay bara Neler bulasın Barı bile bir Allah Şükür edip şaklıkta Sabır edip kaygıda Ömürler biktiz öter Baxtlı iterge Kütken köngüllerini Bir tomşı suyu jiter Эстрадада шулай ук менә хәзер сиңа кадәр булган кешеләр әйткәннәр, эстрадада дуслык юк, чөнки бу конкуренция, коточкыч конкуренция дип. Менә нишләптер сиңа караганда, миңа калса синең эстрадада дусларың бар кебек. Бар. Ну, кызганычка каршы теге кешедән тора. Менә син нинди кеше, теге мин элек уйлыйдым. Ну, менә бит кемнәрдер начар комментарийларда яза. Андый кешеләр юктыр дип уйлыйдым. Бар икән. Менә уйланмаган җирдән теге булды минем менә дусларым да көннәшкәннәре. Ул көннәшүдә я бар, я юктыр инде ул кешедә, белмим. Менә тоже аңлатып бетерә алмыйм. Ну, кем белән мин гомумән теге Достоевский язган бит. Общайся с теми, с кем удобно дигән. Кем белән сиңа рәхәт, кем белән җайлы, кемнән син рәхәт энергия аласың. Шуңа күрә мин эстрада берничә дус инде. Миңа рәхәт Радик Юлъякшин белән. Нәрсә генә әйтмәсеннәр, ул күңеле белән әйбәт кеше. Эчке дөньясы гадирәгә. Эчке дөньясы гади катлауландырмый ул безне үзе. Филус белән рәхәт менә. Алар Кахиров белән без шулай ук әле кичә менә аралаштык. Ул настроением бетсә аңа шалтырата минем. Юк кына әйберне кызык итеп. Асалса авырлыклар дуслар кирәк киңәшкә Авыр чакта ярдәм итеп, рәхәт чакта бәйрәм итеп Җитәсең яшәүгә Рәхәт кеше Филус. Бар, шуңа эстрадада алай дуслык юк димәсем мин. Кем белән туры килә инде шуңа. Нинди ситуациядә буласыз, булуына да карап. Әле бит ситуацияләрдә бик еш кына артистларны бер-берсе белән маңгай бәрештерә. Бар, төрле кеше бар. Шуңа әйтәм бит, мин шуның белән менә үзләре нинди, аннан мин шундый булам. Менә мин туган көнне оештырдым, кайбер артистлар трубкаларын алмыйча. Сәбәп эзләде инде. Килмәскә. СМСларга җаваплар бирмичә, мәсәлән, инде теге юк, кемдәдер анда аңлатып әйтсин, ни булса да. Иң яратмаганым теге менә югалу бер нәрсә дәшмичә инде менә. Ул теге була, минем дә кай вакыт төтенли башлый телефон теге кемнәрдер ну, сорау җавап бирмичә каласың. Ну, кайчан син берничә тапкыр язасың, берничә тапкыр әйтәсең, син аңлыйсың инде. Булай гына шалтыратмаганнарын. Мин аңлыйм, алар моны күрә торып. Эндәшмәй калуны кулайрак күрә инде. Менә бүген синең конкурентларың кемнәр дип саныйсың эстрадада? Белмим, мин конкурент дип карамыйм берсенә дә беренчедән минем үз юлым. Барып җитәр өчен яисә ну бик ноктага дип әйтик инде. Карарга кирәк, нәрсәдә булса, яңалык эшләргә ниндидер гел эзләнүдә булырга кирәк. Булай конкурент итеп, менә конкурент дисәң, булай инде әгәр юмор өлкәсен, булай кайсы артистта конкурент инде. Булай карасаң, бөтен артистлар, бөтен касса җыялырлык артист. Бөтен касса җыялырлык артистлар
жияшак артистлар да бар бит әле. Яшьләр үсеп килә мәсәлән. Алар бит конкурентларны яратам инде мин әйтәлмим шуңа. Менә Марат Яруллинның концертында булып кайттык әле. Мин шатмын ул җегеткә әле ул күтәрелеп килгәндә генә дә ярдәм кулы сузганыма ул миннән шунда реклама куя алмассыңмы икән дип теләсә булса, ну үзе дә рәхәт кеше. Рәхәт кеше һәм сөендем мин аның концертында. Башкача формат һәм менә тукталып әйтәм, татар теле барыбер яшәячәк бит әле менә шушындай яшьләр агалгач дип инде теге. Башка форматта аның концерты барыбер. Ну сөендем. Сөендең. Ә менә яңалык синең иҗатның иң мөһим моменты ул яңалык буга, әйме? Менә яңа йолдыз вакытында да мин бик бәрелешләр булды, нәкъ менә шул бу яңалык түгел бит инде, бу яңалык түгел бит инде дип. Донер менә шулай сикереп урыннан тора. Әйе, бәлки ул менә дөрес тә түгелдер. Белмим, минем гомергә шундай инде менә миңа кызык менә киноны карыйсың мәсәлән. Азагын син белгәнчә битеп куйса инде, ну Эх, дип куясың. Нишләп башкача булмады? Әйе. Әмма көтелмәгән оборот булса, юморда да шулай бит ул теге неожиданно. Я выхожу из машины, ставлю правую ногу на асфальт и захлопываю дверь. Я Хода, кичер мине шушы гынакларым өчен. Мин бер качан да үземне салат кичтән истәп куймам. Әле булачак, Алла берсә. Эстрадага ничек кирдем мин? Җырлы, биюле, юмористик тамаша. Димәк, шушы шүнәлешне бәйләп тигез генә алып барырга. Мине шулай яратканнар, мине шулай кабул иттеләр, миңа шуны югалтмаска инде. Үзбәкчә җырлар бармы репертуарда? Менә үзбәкчә бер әти теләге булгач, аның беренче үзбәкчә җырлап башлап җибәрәбез дә, аннан татарчага күчәбез инде. Әйе, минем ул номерны күргәнем бар, әтигез белән пирамида булган иде бу, гайдәме? Әтигезнең сәхнәгә чыгу теләге бар идеме шулай? Әти чыга. Сезнең идея идеме? Без мин тәкъдим иттем, мин әйе, ул уйный бит, Зайранында ул бит нык музыкальный ягалар. Анда Үзбәкстанга барган спол обороты, ярты обороттан битнесе. Тыпырдый башлыйлар, җырлый башлыйлар. Ә менә Үзбәкстанга барып кайтканнан соң нәрсә булса үзгәрде дип уйлыйсыңмы? Менә күңел тартмый иде дигән идең. Юк, мин хатагым бер барып кайтасым килә әле. Миңа бик күңелле булды. Аңлап бетерер өчен. Күңел халәтен аңлап бетерер өчен. Әйе, бер мин монда ничек дип инде татарча сүзендә таба алмыйм инде менә. Әйтерүчә. Этнический рәхәтлек алдым дип әйтәм мин. Шушы гореф-гадәтләрен күреп, аралашулары барыбер үзенчәлекле аларда. Хәзер теге модный сүз бар бит, атмосферны. Әйе. Атмосфера. Димәк, әле көтәсең. Тәмле сыйланып анда андагы пловлардан, андагы ризыклардан нәрсә дип әйтим инде. Гастрономический оргазм алдым. Почти алып кайттың, әйе. Кләрнең фишкасы беләсең нәрсәдә? Менә машина, бу на самом деле кухня, просто на кухне утырасың. И машинаны кертеп куясың. Дигән, слушай, тоже я шуны ясарга кирәк. Менә Еще җитмәсә ята башлыйлар. Şu yatı başkalar iyi. Менә җәмәгать, монда минем беренче календарь бу. Менә син яшьләр өчен, күбрәк яшьләр өчен иҗат итәсең дип аңлыйм бит инде мин сине. Заманча булсын, яшьләрчә булсын. Әйе, тырыштыргалыйм инде шулайрак булсын дип. Алай да минем күбрәк үз яшемдәге тамашачы, әтияни яшемдәге дип, миннән олораклар бераз дигәндәй, өлкәннәр дә бар. Бик яшьләр әз. Кызганычка каршы телне дә белеп бетермиләр бит яшьләр. Әйе, кызганычка каршы. Менә телне белеп бетерү, бетермәү дигәннән бер вакытны сиңа бик кискен комментарийлар язалар иде. Менә бу комментарийларга әле аерым тукталырбыз, әйме. Татарча сөйләшмиләр дип һәм күпмедер вакыттан соң бик зур прогресс булды синең балаларда, алар татарча аралаша башлады. Бу шул комментарийлар нәтиҗәсендә синең үзеңнең уйлануларың аша килеп чыктымы? Әйе. Менә ул бик дөрес миңа калса бер тамашачым язды. Язылучым татар артистларының балалары да татарча сөйләшә алмагач, нәрсә соң инде бу? Нәрсә көтәргә? Дөрес әйтәләр.
Мин әле дә минекеләр сөйләшә, но мин аларны сөйләшә дип санамыйм. Авыр, чөнки өйдә тел әнигә кирәк түгел ул яшьгә. Үзенең дә әле ни көчкә сукалый татарча, рус сүз кыстырып сөйләшә алмый ул дигәндәй. Миләүшә сөйләшә ала, ләкин оныта. Барыбер да янып тормый. Шуңа күрә син Ул үз кулыңа алдың бу күңелдә булырга ситуацияны. тиеш. Әйе, мине әле тагын бер русча күбрәк сөйләшә башладылар да бер көнне ишеккә язып куйдым ни. Сөйләшәбез өйдә татарча, туган телебез сөйләшәбез өйдә туган телебездә татарча атагыз дип подпислар куеп. Куркалар да алар хәзер. Куркалар дип инде мин теге дөрес түгел, уңайсызланалар алар минем белән русча сөйләшергә. Чөнки мин үземне шулай куйдым һәм һәрбер әти әнигә киңәш итәсем килә, балаларыгызны теләсәгез туган телдә сөйләшүләрен беренче тел өчен көрәшергә кирәк түгел, тел өчен сөйләшергә кирәк. Баланың русча сөйләшкәнен аңламаска. Менә шуннан китә. Хәзер сез тәрҗемәләрен сорыйсыз, әйме? Күп сүзләрнең менә бер сториска тап булган иде. Ниндер сүз әйтәләр. Әйтелә, я үзләре әйтәләр, мәсәлән, әйтеп куям. Шушылай әкренәп. Чөнки бала татарча аңлап сөйләшмәсә, телгә нокта куярга инде. Битте. Аның баласы сөйләшмәячәк инде. Сөйләшмәгәч нәрсә? Һәм мин күп кенә туры килә гаиләләр бар шундый. Әти әнисе чакылтап татарча сөйләшә, баласына татарча сөйләшә, тегесе русча сөйли. Ике телдә сөйләшәләр. Әйе. Ул бик күп. Бик күп анычрак. Һәм сез хәзер алар сезгә татарча җавап кайтаргандыр, стимуллары бардыр, менә бәлки киңәш итеп нәрсәдер әйтә аласыздыр. Мәсәлән, шуның кадәр татарча гына сөйләшсәк, ничәдер көн шулай булачак. Юкмы сездә андый кагыйдәләр? Андый кагыйдәләр керткән юк әле, ләкин минем белән шул татарча менә өйдә чәй эчеп утырганда да мәсәлән, мам, сегодня в школе так бы әти бүген мәктәптә менә минем белән автоматически татарчага күчәләр инде. Күчәләр. Ну син үзеңне шулай куя алгансың димәк. Әйе, үзеңне ничек куясың, шулай була. Әйе. Сезнең гаиләдә бала тәрбияләү шулай ук бик сокланып карыйм мин, чөнки безнең ир-ат бит инде хәзер акча эшләү, индидер теге оештыру моментларын, тәэмин итү моментларын үз өстенә ала һәм бала тәрбиясе күп очракта әни җилкәсенә, әйбәт очракта инде дәвати булса, алар да кушылып калалар инде, әйме? Гадәттә әни җилкәсендә генә кала. Һәм әнинең бәлки ресурсы да булмаска мөмкин, мин шул эштән арып кайтып татарча сөйләштереп утырырга. Әмма сезнең гаиләдә индер баланс бар кебек. Һәм ул баланс мине бик сокландыра. Бу да синең үзеңнең дөньяга карашың, тукта бу минем балаларым, үземнең карашларымны, үземнең уйларымны сыңдырыйм дигән әйберме? Әллә бу Миләүшә тарафыннан шулай дөрес куелган балансмы гаиләдә? Бу бөтеннән дә торадыр дип мин. Хатынымнан да, үземнән дә һәм хатынымның әнисе менә зур роль уйный инде балаларның тәрбиясендә. Ансы инде исәнләшү, сау буллашу, мөһим әйбер тәрбия. Ул чынлап теге балалар минем, Аллаһка шөкер, әле Ләйсән апа, Салават абыйның хатыны кунакка барып кайткач, мондый тәрбияле балаларны күргән юк бу арада да, бигрәк тәрбияләгәнсем әйтәм, әни. Теге ярыймы, мөмкинме, бөтен әйберне менә ул якны дәванисе, әйе. Андый исәнләшү, сау буллашу, ярыймы, мөмкинме, теге сорамыйча беркемнең бер әйберне дә тимиләр инде. Татар теле инде минем юнәлеш мәсәлән инде. Спортка, сәнгатькә тартылу. Спортка әнисе инде, әнисе һәм дәванисе. Миндә инде, мин Данияны тенниска бирәсем килгән. Тыңламадылар. Сине. Бармы менә ниндидер кагыйдәләр, мәсәлән, синең өчен аңлашылдымы татар теле, татарча син сөйләшергә, синең белән сөйләшергә тиешләр, ниндидер кагыйдәләр, мәсәлән, син аларны әти буларак кичереп җибәрә аласың, артык игътибар итмисең, нәрсәдер син инде үзгәртергә, туктатырга тиешсең балалар. Нинди кыйммәтләр сеңдерәсең бүген балаларыңа? Шул иң борчылганым инде артык теге телефон кортларына әйләнмәсеннәр инде. Әйе.
Шуңа аннан соң менә бер тәртипкә керттем әле. Элегрәк гел 2 метр араны да җәяү үтәргә иренә башладылар булар хәзер. Мәсәлән, мәктәпкә керү безнең ул дворга проблема инде. Керсәң кереп булмый, чыксаң чыгып булмый, кычкырыш, акырыш, талаш. Бөтен кеше ашыга иртәнге якта. Әйе. Хәзер уйлап торам, нәрсә булган соң әйтәм. Юл буена килеп туктарга да хәбәр машина салып куйдым. Иркенләп шушы араны анда инде 4 минут та үтмәй вакыт инде барып җиткәнче. Һәм аны да закон итеп куйдым. Башта инде акмак килеп тордылар, әти урамда яңгыр. Әйтәм, зонтик бар. Ая ким юшлана. Мотор резиновый сапогларыгызны кигез су үткәрми торган. Әйтәм, нинди генә сәбәп тапмагыз мине. Шушында туктыйм һәм барабыз. Ха килештеләр инде. Дания сәл теге, хәйләкәр теге. Ая ти шундый рәхәт синең белән җәяү йөргә дигән була. Ну, шуннан да иркенләп җәяү керәбез, аннан кайтам. Хәрәкәттә булырга кирәк. Ә менә характерлары буенча балалар кемгә тарталар? Мәрьям мин. Бөтен кирелегә мин настроениесе булмаса бетте. Дания әнисе. Миләүшә бит безнең түзем ничек дип әйтим инде. Без бит иратлар бераз авыртса да бер җир, всё, катастрофа. 37,2 вдова. Менә Дания безнең күбрәк нәй. Илем нуры, настроение сразу хәерле иртә. Алар икесе төрлеме? Характерлары. Миңа гомумән бөтен балалар төрледер ул. Яларга баксаң бик күп нәрсә, тәүге елмаюдан башлана. Яңа туар көнне дә бик кояш, елмайып таңнарын аттыра. Елмай әле, елмай, елмай, әйдә. Син дә елмай, әйдә. Менә бездә бит гаиләдә 3 малай, 3 төрле характер. Әнекәшем мәсәлән аның күбрәк әтинең характеры. Әтинеке дә түгел, бабайныкы әле, әнинең әтиснеке. Нәрсә дә шавыла ул? Катылык. Әнекәш тә шундый теге. Мин шушындый кеше. Яраклашырга Булды. теләми. Я минемчә, Яраклашмыйча яшәү дә бик кыен бит, Танер. Үзеңә дә кыен. Тиеләнә тирәнгә генә түгел. ул вакытта аңа яраклаша башлыйлар инде башкалар шул. Яраклашсалар ярый. Аның белән яраклашканнар белән йөри инде ул шуңа. Мин шулай дип. Миңа калса менә әйтәм бит, кеше белән авыру гына туры килергә тиеш инде. Җиннәр туры килсә, Сезнең Миләүшә белән туры килгән димәк. әйе, Миләүшә ул белә мине, аңлый мине дигәндәй, мин дә өйрәнеп беттек инде бер-беребезгә. Шуңа Сез бит инде теге сукмакның башыннан ук бергә атлаган. Ничә ел инде сез Миләүшә белән? 2008-дән 14 ел, 2нче елга 15 ел буламсың инде. Юбилей буламы инде. Ә менә Миләүшәнең хатын-кыз буларак, балаларыңның әнисе буларак иң яраткан сыйфатларың нинди? Мин Миләүшәнең бөтен сыйфатын яратам. Менә минем кеше дип әйтүем мин теге әйтәлмим дә, чөнки ул да мине аңлый, мин дә аңлый. Миңа теге мөһим хатын-кыз өйдә матур булуы. Теге ул нык ярата инде. Ул пижамаларын да алмаштыра инде. Но барыбер бар андай бер ират күз белән ярата. Әйе. Шуңа матур тота ул үзен һәр вакыт теге өйдә дә Карап йөрисең. киемнәрен әйе карый ул яктан ухоженный бит инде. Андый булыр өчен шулай менә әлбәттә теге кирәк. Кай вакыт бит инде әйтәләр кайбер ханымнар, кызлар инде, конечно, фәлән эшләми, түгән эшлисе юк, фәлән эшләми, конечно, матур ул дип инде. Но синдә шулай бул. Матурлыкны тоту Алла ул җиңел генә үзең белән шөгыльләнергә кирәк бит. Әйе. Йөрергә кирәк, иренмәскә кирәк. Финансларын да шуңа табырга кирәк. Шуңа күрә миңа калса ул зур тырышлык.
Әле мин ниндидер жауап комментарийдамы, Миләүшәнең комментарийсын укыган идем. Сез борчылмагыз, мин бу операциягә акчаны үзем җыйдым дип. Менә бу финанс мәсьәләләрендә бармы сездә ниндидер бүленүләр, кем күпме акча эшли, мөһимме бу сезнең гаилә өчен? Юк. Миңа мөһим түгел, аңа да Миләүшәгә мин полный теге ышанам. Миңа бер шалтыраткан исемдә әле тормышым башланганда гына Фирдүс. Брат, син мужикмы юкмы дип инде. Ишеттем, что синең бухгалтер хатын дип инде. Нишләп? Минем кулда үземнең бөтен әйберләр инде. Менә ул үзеннән үзе лидер Фирдүс. Аңа исем китә инде, ул теге ул кассирда, ул бөтен җиргә үзе. Өлгерә. Ничек өлгерә ул, мин аңа шок катам менә. Менә Худайның бер бүләген мин яратмыйм шушы кассир белән урын чутлап утырырга. Мынсы. Так, монда былай, монда теге ул арендаларны сөйләшергә. Шуңа күрә мин ни сорыйсың инде Миләүшә, монда ничек хәлләр? Шулай анда булды. Миләүшә ул теге үз эшләгән акчасын җыя да анда мәсәлән соңгы тапкыр ярты миллион акчасын җыйып ул төрле менә шул блогерство белән инде рекламалар белән миңа бирде машинага. Минем җитеп бетмәй машина алганда. Әмнә бүген Миләүшәнең шулай ук хейтерлары күп. Миләүшә ничек кабул итә бу тәнкыйтьне? Ул да өйрәнде ха. Исе китмәй. Кай вакыт була да ул теге кызык теге берәрсә язалар. Ул кешенең аккаунты ачык булса кирип карый да теге кыяфәтен күргәч әле шуңа игътибар итеп утырам бит ди. Игътибар итмәскә кирәк. Менә синең Миләүшә бит әле ул тормыш иптәше генә түгел, ул әле синең концерт директоры дип әйтсәм дөресме? Бөтен оештыру эшләре аның аша үтә. Менә шушы оештыру моментлары эш гел яратышы, матур итеп яшәгәндә, эш килеп кергәндә ул мөнәсәбәтләрне катлауландыра. Сезнекен катлауландырмыймы? Юк, без әйтәм бит, мин киресенчә концертны ансыз авыр миңа. Ну, хәзер ул менә әйтәм бит, хәзер бик шофер булмагач, хәзер балалар белән кала башлады. Булай ул күнегәсең ул теге хатны ярата инде. Син яратасың, когда над тобой дышат дип. Шуннан да мин яратам теге менә ни. Кайгыртып торуларын һәр яклап. Менә суласыннар минем янда теге. Аяк кием кигәс килеп куйсын. Миләүшә шулай шуңа килә бетергән. Әле мин шуңа теге шундый беспомощный гаиләнәм дип әйтим инде. Әле бүген дә студиягә килдем. Карыйм, каян кергән нәрсә? Мин өйрәнгән берәрсе чыгып каршы алсын дидем мине. Миләүшә шалтыратып сөйләшеп куйсын. Парковканы түләп куйсын. Теге ул көләйне кай вакыт. Беренчедән мин такси чакыра белмим. Мин игътибар иттем синең бер съемкадан соң радиодагы эфирдамысың парковка түләр өчен Миләүшәгә шалтыратканыңны һәм бу миңа бик сәер тоелды. Әле дә шулай, мин гаджетлар ниләр менә бик, бәлки аларны белергә кирәктер, но белмим, яратмыйм инде. Анда хәбар бит менә кибетләрдән әйбер алып киләләр. Мин шуның белән бәхетле менә Миләүшә белән рәхмәт белән, чөнки кибеттә йөргәнем дә юк минем. Теге шул әйберне куя алдым мин теге. Бәлки менә бу Миләүшәнең синең игътибарыңны иҗаттан читкә җибәрмәс өчен махсус эшләгән адымыдыр бу. Ул бит менә иҗат итә башласаң, шул иҗат белән яшәргә кирәк, шул дулкында яшәргә кирәк, ниндер матур продукт иҗат итү өчен. Шуңа төрттөрәйне ул нидә. Мәсәлән, концертта бер видео өлеше барып чыкмаган инде. Дөрес монтировать итмәгәннәр бар. Мен әйтәм, аңлатып бирегез миңа, кызып китәм дә инде. Аңлатып бирегез миңа, ди мине, бөтен әйбер аңлатып бирсәң, үзем эшлим дип. Хатыны такси чакырырга өйрән әле башта, утырамын да. Тиз генә ул җиргә төшереп куяймы? Такси чакырырга өйрән әле башта, утырасың да, я парковка түләргә ди. Видеога монтировать еще дип.
аңлашылды. Менә Миләүшә сиңа гына түгел, ул гомумән организатор буларак менә минем ишеткәнем бар, мәсәлән, Марат Мухиннан анда Миләүшә белән ясыйбыз концертны дип. Әле андый осталыклары да бармы? Әйе, кеше белән мөнәсәбәт бит ул менә күбәйбер икән, аны менә эшли аңлыйсың. Менә Миләүшә булмагач кайвакыт кыенлыкларны сизә башладым. Чөнки һәрбер ДК директоры белән аларның үз мөнәсәбәтләре, үз ышанулары. Бармы көнләшү дигән хис? Миләүшә синнән көнләшәм, син Миләүшәдән. Көнләшү бар инде ул. Гел юк түгел. Ну, безнең анда да каты көнләшү түгел, миндә дә каты көнләшү түгел инде. Булай Проблемага чыгарлык көнләшүдән узган. Безнең артист тормышы бит ул кызыклы булсын өчен ниндидер конфликтлар да булырга тиеш. Әле без кайвакыт уйда утырабыз. Берсендә Саша Слюсаренко Элвин Грейның продюсеры дип әйтегән. Бик төпле малай, шулай ук ошый миңа кызык идейный кеше ул. Шулай шайрак сөйләшә. Вы, Данир, Миләүшә, хорошие люди и на самом деле слишком правильные. Это неинтересно. Это народу не надо. Сделайте что-нибудь, чтобы был вот какой-нибудь хайп инде. Белмибез инде, нәрсә хатын белән әйтәм, аерылабыз соң хотя бы. Аерылып бер кушылык икән дип инде. Чөнки чыннан да бар ул андый әйбер. Синең өчен җирдә янып көйләре, күктән йолдыз җыя, бүләк итүләре, ятим итмә берү, тәүге сөюләрне, бәхет бит ул бәхет, син дип яшәүләре. Менә Эльмира Нагимова ничек китте аннан соң менә кызганычка каршы җәмгыятькә, кешегә кызык менә шушындый негатив. Ни өчендер? Чөнки шул ук менә Эльбрус тауы минем өчен инде теге мин аны карадым, бик авыр. Анда менергә алла кыен. Теге әзерләнергә кирәк, действительно. Ул минем теге үзем өчен аңладым мин, моны булдыра алам икәнен теге. Ләкин андый теге зур язулар, ниләр булмады. Эльбрус тауын хәтта менә мин дә әле тапшыруга әзерләнгәндә генә белдем, ничектер менә читтән узган, име игътибарга алынган. Әйе, мин аны үзем дә йөртмәдем. Менә матурында языгыз дип, кызык булса үзләре язырлар дидем инде теге. Аны югыйсә шундый ни Аның каравы Миләүшәнең операция кирип эшен тиктерү. Эшен тиктерү. Менә рейтинг. Менә рейтинг. Синең Эльбрус тауың Бер читтә торсын. Кунды да китте. Әйе. Бер читтә торсын. Бу Эльбрус тауы нәрсә өчен кирәк иде? Шул үзеңне чираттагы җиңү өченме? Әйе. Барыбер ул бит комфорттан чыгасың. Һәм Рәсәйнең, Европаның иң бөек ноктасы бит инде һава юганда гомумән. Аны барган кеше генә аңлый инде. Канәгатьләнү хисе булдымы? Башта ник килдем микән дигән хис булды. Чөнки ширләтте дә, авырттырды да бераз. Аннан тора бара менә мәңге тауга мин дип төшкән идем. Вакыт үткәч менә хәзер теләк бар икән барыбер. Чөнки барыбер спорт. Монда кояш каты һәм шундый күзлек явып тора торган төньяктан. Аллага тапшырдык. Әти теләгән спортка баруымны. Яни бию диде инде. Мин биюгә укырга кердем. Биючегә. Азнакайда мин бик көчле биюче булып саналайм бит инде. Көрәшче һәм биюче. Казанга килгәч кенә әллә кем түгел икәнемне аңладым. Биюче буларак. Яни иң әйбәте дип тоткачымы? Юк, Азнакайда инде бәйгеләрдә дә җиңә идем инде дигәч, Казанга килгәч, анда бит әле мин мәктәпне тәмамлап килдем. Күбесе училищедан соң. Анда инде көчле нигез салынай. Бу мөһим бит инде ул биюдә, ансамбльгә, госансамбльгә ләгәсен килсә, мәсәлән. Әлләр сәйрәк китеп булмый икән бу бию белән дидең дә, син юморга киттеңме? Аңладым, әйе, чөнки биюче булып нәрсә инде? Ул шулай ук биюче, ул шундый русча әйткәндә неблагодарный труд
Чөнки менә артистның подтанцовкасы чыкты, матур кызлар, җегетләр бийләр, Эшлиләр. артистыгын әйттеләр дә и китте. Шуңа игътибар иткән булсагыз, мин һәрвакыт төркемдәге бөтенесен әйтеп чыгам. Әйе, әйткән бар. Бөтенесен әйтеп чыгам. Чөнки алар бөтенесе хезмәт куя. Миңа калса, аларны да ишетергә тиешләр. Һәм үзем теге биюче буларак, биючеләрне обязательно әйтәм. Беренче чиратта. Әйе. Ымыртлар шәшәк атқанда, қырау төшә гөлләргә, синнән калган сагышларга, белмим ничек түзәргә. Ак шомырта, ак хыздыра сары кыш, ике якка ике ярга, куеп айырды язымыз. Менә хәзер төркем дигәч инде төркемеңә әйләнеп кайтык. Шулай ук бик көчле иҗади берәмлек дип беләм инде әйме. Һәрбер санда шулай ук пародиялар стасы син генә түгел дип беләм, шулаймы? Әйе, хәзер яңа җегетебез бар. Син Кызыбыз бар әле, Ирина. Син син ул пародиялар остасын үзең өйрәтәсеңме? Әллә инде алар да сиңа ниндер яңалык алып киләме? Юк, бергә номер уйлап табабыз. Парадис кыз бит инде минем кастинг ясаганым җиңеп чыкты бит инде. Бу Гүзәл Уразовага пародия торган кыз, әйме? Әйе, әле кияүгә бирдек быел аны, ул кызны. Ну, алай да сүзендә торды, 1 ел әле тагын йөрәячәкмен диде. Вот. Мин өйрәтәм дип әйтә алмыйм. Аннан соң инде теге концерт барышында теге әйтәм, төзәтеп куям мәсәлән, монда шушылай иттереп әйт, монда менә булайрак әйт, монда тизрәк, моны әйтмә дип теге ул төзәттерәбез инде, төзәтәбез. Алар да мине кай вакыт төзәтә. Аларга Данир Исламбаевич, мин үземнең импровизациямны онытам. Кай вакыт бит теге импровизация ясыйсың шәп. Халык көлә. Шуны саклап калырга дип онытам үзем. Әле аларга әйтәм, минем шушы йортларны, яңалыкларны истә калдырыгыз, икенче көнгә искә төшерегез дип. Кертеп җибәрергә яңадан. Менә синең командаңны кем җитәкли, Миләүшәме синме? Сезнең концерт директоры Миләүшә булгач, ул хәл итәдер инде күп моментларны. Мәсәлән, нинди моментларны? Мәсәлән, нинди костюмда чыгасыз? Кемнәр ничек чыгышлар ясый? Кем күпме хезмәт хакы ала? Менә бу сорауларны кем хәл итә? Бергә, талаша бергә. Компромисска килдергә тырышасыз. Киләбез. Кай вакытта менә бу костюм сине матур күрсәтә. Әйтәм, кайган ул рәхәт. Миңа мөһим әле матурлык кына түгел, рәхәтлек тә. Менә хәзер бит инде безнең илебездә киеренкелерәк хәлләр һәм син сөйләргә теләмәсәң дә инде мин беләм, син хәрби операциягә шулай ук үз өлешеңне кертергә тырышасың. Ничек ул яктан берничә генә комментарий сорыйсы килә. Әле узган телеграм каналларның берсендә күрдем. Анда шулай ук җыелып, группа белән барып, нәрсәләр тегеп, әзерләп, булышып йөргәнсез, әйме? Куркыныч әйбер инде ул. Мин гомумән менә күпме кеше һәлак була бит инде андый ситуациядә дим инде. Андый әйберне нишисең инде, барыбер нәрсә генә булмасын, күбрәк ярдәм итәсе килә инде безнең егетләргә, үзебезнекеләргә. Мин инде акчалата шул 150 мең җибәргән игәле менә тагын. Һәм группа белән әле анда физик ярдәм дә кирәк дип. Ну, иң ошады менә анда теге ярдәм кулы сузасы килә ди мине. Аннан соң бит әле менә сез медианың көче шунда да бер яктан бик нык тәнкыйтьлиләр, ләкин икенче яктан нәкъ менә медиа халыкны күтәрә ала, ниндер эшләргә өнди ала. Син мәсәлән үзеңнең ресурсларыңда кешеләр чакыра аласың, һәм алар синнән нәкъ менә белеп килә алалар, әйме? Шундый момент бар. Кешеләр киләләр. Без менә Илнар Золотые руки ангела дигән фонд ул. Ул бөтен Рәсәй буйлап. Татарстан буенча җитәкли Илнар исемле егет. Ул үзе шушы хәрби операциягә барып, ул берничә ниде кайнар нокталарда булган җегет инде. Күренеп тора менә сөйләшүеннән дә. Ну, алар анда бөтенләй бер теге үзләре белешеп кайда нәрсә кирәк. Шуңа әзерләргә тырышалар. Физик хезмәттә бик кирәк. Менә көненә бер носилканы тегер өчен бер машинада 1 сәгать кирәк. Әле ул носилканы җыерга да кирәк, күрдең бит инде. Әйе. Шуңа күрә
тынычлансын дейін тизерәк. Тынычлансын иде, дөньялар теге күз буяр менә мин шулай эшлим дип әйтер өчен түгел, ә менә бу эшкә чыннан да кешеләр кирәк икәнен әйтер өчен әйтеп үтәсе килгән иде минем бу теманы. Әйе, шуңа уйлап карасам, мин инде күп укыдым бу турыда, теге интернетта да сугышсыз да тормаган бер кайчан кешелек дөньясы дигәндәй. Менә космосларга менә без тик кеше сугышмыйча яшәргә өйрәнә алмый. Сезнең гаилә өчен сәяхәтләр темасы шулай ук бик матур тема инде. Сез аны бик яратасыз. Һәм менә бүгенге әле тагын нинди илләр бар, барып күрергә теләгән, нинди планнар белән яшисез? Йөрергә кирәк, дөнья күрергә кирәк, гизергә кирәк, тормаска кирәк өйдә генә. Безнең ул теге кайбер кешеләр бит менә бигрәк ни инде. Ну, өйдә генә бер кая бармыйча. Мин әле монда булганда да, Казанда булганда да Дубравниның урманына булса да барып кайтам йөреп. Сән кирәк ул. Кирәк. Әйе. Кирәк, яисә монда берәр базага барып кирәк ул смена обстановки. Мин хәтта менә мунча бик яратам. Үземдә мунча булып та мин общийга йөрергә яратам. Баралам мин теге менә бер егетләр җыелып сөйләшеп шунда. Смена обстановки, общение. Әйе. Ә син тоймыйсың аралашудан? Синең бит концертларда да бик күп аралашуың. Командада да зур. Юк, вакыты була теге үзең менә каласы килә. Була андый көннәрдә теге ни тюлени көн дим инде мин теге. Бер тормыйсың, ятасың, теләгән сериалын карыйсың. Андый көннәрдә була. Но иң әйбәте барыбер дөньяда иң рәхәт әйбер нәрсә сиңа дисәләр, мин әйтәрем, рәхәт кеше белән сөйләшү. Тагын бер тема, син бу ел үзеңне өр-яңа яктан ачтың, әмма ул да булса Яңа йолдыз проектында жюри ролендә үзеңне күрсәттең. Һәм әлеге интернетта бәләкәй өзекләргә бик күп комментарийлар җыйдың. Син хәтта лидерлар рәтендәдер анда комментарий җыйган кешеләр арасында. Син комментарийларны укыйсыңмы? Бер-ике тапкыр укыдым, күрдем инде кем соң ул шул хәтлек бәя биреп утырган. Мин аптырым шундый кешеләргә, шушы кыска гына өзектән алар инде нәтиҗә ясап, әлбит андагы теге җырчысы да күренмәде. Күренмәде. Ну, шул кадәр томана булырга кирәк. Син менә шушы кисәктән генә ясарга нәтиҗә. Мин әле монда да Лина Рифулинага менә рәхмәтлемен. Ул син һаман кешегә ярап аңлатмакчы буласың ди. Кирәкме? Син жюри урынында ди. Ул да дөрес әйтә. Ну, бу бәйге булмый, әйдә бөтенесен дә алыйк инде рәттән. Вообще бәйгенең ни каламысың монда? Кыйммәте каламысың? Шуңа мин бит әле теге ошамаган якларын әйтәм дә, ну алай булмас, син киләчәктә тегесе, басы, Лина Рифулина русча говорит, зачем это надо все? Вот это объяснять. Ты все стоишь как, не знаю, ты здесь ты для того, как или живешь, или не живешь, как Неринде. Я аласың, я алмыйсың проектта. Италияда, Римда, Колизейда булган. Монда да шулайрак дейм, теге акланма ди. Һәр нәрсәдә шома бит. Менә мин шулай дим. Һәр нәрсәнең бар шомасы. Кемгә Менә мин синнән көтмәгән идем һәр нәрсәнең шомасы. Чөнки син бит һәрвакыт ниндидер теге шикләрне җимерергә тырышкан кеше буларак, нәкъ менә шома хисе булырга тиеш дигән әйберне синнән көтмәгән идем. Миңа бик кызык булды ул. Экранның теге ягында синнән ул сүзләрне ишетеп. Шулай, мин хәтта диндә дә дим инде менә шома булырга тиеш. Көрәшкә бәйле җырым чыккач, көрәшчеләргә җибәрдем дә, берсе инде Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, Данир кардаш, ачуланма, җырыңны теге тыңлап та тормадым, чөнки безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер кайчан да җырлар тыңламаган. Ул бары тик тавыш бирелә кешегә азан әйтер өчен генә. Мин аңлыйм, ну кеше бетте менә ул шунда. Бөтенләй белмим, менә андыйлардан миндер курку хисе дә бар. Чөнки үзегез бәзәлле нәрсәләр көтеп була. Мин аңа аңлатмадым да. Ярар аңладым, ишеттем. Булды. Мин просто булды. Аның белән аралашасым килми үтән. Шома кирәк. Һәр нәрсәдә шома кирәк. Һәм менә Данир бу тапшыруны йомгаклап, бу традицион сорау инде мин аны һәрбер килгән кунакка бирәм.
Данир Сабировның тормышында бүген иң кыйммәтле булган өч әйбер. Иң кыйммәтле. Гаиләм, тамашачым, дусларым. Һәм шулардан айырмасын сине язмыш дип әйтәсе килә. Һәм тамашачыга әйтер фикерең булса, Тамашачыга иң беренче фикерем дә, теләгем дә шул. Аралашыгыз, аралашыйк йортыбызда, туган телебездә. Телебез бетмәсен дип борчылам инде мин. Кирәкме соң ул югыйсә миңа үзбәк баласына? Күрәсең кирәк. Исән сау булыйк. бик зур рәхмәт Данир бүгенге әңгәмә өчен. Бүген без сине чыннан да әзме күпме яңа яктан ачтык дип ышанабыз инде без үзебез өчен. Бик зур рәхмәт. 10нчы юбилей сезонның матурлап, гөрләп узып китсен һәм син ләззәт кичерәлеге процесстан һәм яңалык табудан бер үк туктый күрмә, чөнки нәкъ менә шулай яңарып торган чиракта гына чыннан да безнең яшьләребез һәм безнең балаларыбыз караячак. Сез сөйләшергә кирәк тапшыруын карадыгыз, бу атна безнең кунагы Данир Сабиров булды. Әгәр дә сез аны бүген әз генә башкача күрсәгез, әз генә күбрәк ярата башласагыз, я булмаса киресенчә ниндер тәнкыйть сүзләре җиткерергә теләсәгез, димәк, бу тапшыру юкка гына узмаган. Киләсе атнада, нәкъ бер атнадан яңа тапшыруда яңа герой белән күрешербез. Исән-имин булыгыз.